Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Алдагы дәрестә үтелгән материалны искә төшерегез. Без ниләр хакында сөйләштек? Нинди органны җентекләп өйрәндек? Әйе, үткән дәресебез үсемлекнең яшел лабораторияләре булган яфракларны өйрәнүгә багышланган иде. Без аларның тышкы һәм күзәнәкчел төзелеше белән таныштык, күп санлы функцияләренә тукталдык. Бүген исә төр үзенчәлегенә яки яшәү шартларына бәйле рәвештә яфракларның үзгәрешләре белән танышырбыз. Яфракларның зурлыгы, формасы, төзелеше яшәү шартларына турыдан-туры бәйле була. Аларның үсешенә беренче чиратта дымлылык факторы һәм яктылык шартлары тәэсир итә. Дымлы урыннарда үсешү үсемлекләрнең яфраклары гадәттә эре, авызчыклары күп санлы була. Бу яфракларның өслегеннән күп дым парга әйләнә, транспирация интенсив бара. Мондый үсемлекләргә монстера, фикус, бегония керә. Коры урыннарда үсешү үсемлекләрнең яфраклары вак, кичкенә була. Шулай ук кайбер үсемлекләрнең яфракларында транспирацияны киметүче җайланмалар формалаша. Мәсәлән, яфраклар өслегендә күп санлы төкчәләр була. Кайбер үсемлекләрнең яфраклары балавыз сыман кунак белән каплана. Алоэ, агава кебек үсемлекләрнең яфраклары сусыл һәм йомшак була, аларда су туплана. Күләгә яратучы үсемлекләрнең яфракларында 2-3 катлау бер-берсенә тыгыз тиеп тормаган, түгәрәкләнгән күзәнәкләр була. Алар эре хлоропластлар бер-берсен капламаслык итеп урнаша. Ачык урында үскән үсемлекләрнең яфрак йомшагы бер-берсенә тыгыз тиеп торган берничә катлау багана сыман күзәнәкләрдән тора. Күләгәдә үскән яфраклар югарак, хлорофиллы күбрәк булганлыктан куе яшел төстә була. Күләгә яратучы үсемлекләрне сциофитлар дип атыйлар. Бу күкерт үләне, кымызлык үләне, яшел мүк, май чәчәге һәм башкалар. Ачык урында үсүче яфракларда хлорофилл азрак, шуңа яктылык яфраклары ачыграк төстә була. Кайвакыт бер үк агач ябалдашында 2 төрле яфракларны чыратырга була. Яктылыкны яратучы үсемлекләрне гелиофитлар дип йөртәләр. Бу кайын, нарат, көнбагыш, кукуруз һәм башкалар. Әйләнә-тирәлек шартларына җайлашу вакытында кайбер үсемлекләрнең яфраклары типик булмаган бурычлар башкару сәбәпле үзгәргән. Мәсәлән, барбарисның кайбер яфраклары, шулай ук кактусның яфраклары чәнечкегә әверелгән. Мондый яфраклар суны азрак парга әйләндерә һәм үсемлекне хайваннар ашаудан саклый. Борчак яфракларының өске өлеше мыекчаларга әверелгән. Алар үсемлек сабагын вертикаль рәвештә тотарга ярдәм итә. Бөҗәкләр белән тукланучы чыклы үләннең яфраклары ябышкак сыекча бүлеп чыгара торган төкчәләр белән капланган. Әлеге чык кебек тамчылар бөҗәкләрне җәлеп итә, килеп кунган бөҗәкләр ябышып кала. Яфрак җәймәләре ябылып, бөҗәк әсирлектә кала. Яфраклар бөҗәкнең барлык тере тукымаларын эшкәртә һәм үзләштерә. Шуның белән тирәлек факторларының яфрак төзелешенә йогынтысына багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.